Сегодня, 4 марта 2012 года, выборы президента Российской Федерации. Избирательные участки работают с 8 до 20 часов по местному времени. Участие в выборах – право каждого гражданина России. 4 марта 2012 года главные выборы страны. Xayrli kun, hurmatli televizor qarovchilari, efirda Muslim televideniyasi, sizning bilan men Rimma Abzalova. Bugun yil ko'lamida muhim voqea Rossiya Federatsiyasi prezidentining saylovlari bor. Shu o'ngaydan biz rayon o'zagidagi saylov uchastkalaridan tovush beruv borishini yoqtirtirmiz. Eng ilk territorial saylov komissiyasi raisi Marat Nasirov bilan angama taqdim etarmiz. Marat Xayverovich shu minutga bo'lgan ma'lumotlar bilan tanishtiradi. Bizning Muslim municipal rayonining Rossiya Federatsiyasi Президенттің сайлауларға барлығы 36 сайлау участығы белгіленген еді. Һәм инде алар менә бүген, ягъни 4 март көнне, иртәнге сәгать 8-дә сайлауларны башлап җибәрделәр һәм инде сайлаучыларны кабул иттеләр. Безнең район халкы традицион рәвештә инде безнең сайлауларда бик актив катнаша дип әйтергә кирәк. Һәм менә инде 14 сәгать 30 минутка алган мәгълүматлар буенча безнең сайлауларда барлыгы 16.919 сайлаучының 13.220-се үзләренең тавышларын бирделәр. Бу инде әгәрдә процентларга куеп исәпләгәндә безнең 78.14% сайлаучы үзләренең 14 сәгать 30 минутка үзләренең тавышларын биргәнне аңлата. Бигрәк тә безнең сайлауларда актив катнаша торган сайлау участоклары бар. Алар безнең менә Тусай сайлау участогы 202 номерлы бу сәгатьләргә үзенең 100% тавыш бергәннәр монда сайлаучылар. Шундый күрсәткеч безнең Елгабаш сайлау участогында 98%тан артыграк безнең Вәрешбаш сайлау участогында сайлаучылар килгән сайлауларда катнашканнар 97.48% Кирәш Уран сайлау участогында, шулай ук менә Симәк сайлау участогында безнең 95%тан артык сайлаучы үзенең тавышларын биргән. Бу сайлауларга килгәндә инде безнең инде белгәнегезчә яңалыклар да бар. Бу сайлауларда беренче санын безнең инде һәрбер сайлау участогында безнең веб камералар урнаштырылды. Бу инде безнең районда гына түгел, гомумән Россия территориясында әйтергә кирәк, безнең 36 участокта да менә 2 веб камера куелды сайлау участокларына. Бу ни өчен кирәк? Бу инде менә сайлауларның русча әйтеп әйткәндә прозрачностен күрсәтергә, аларның нинди тәртиптә барганын күрсәтергә һәм инде нинди дә булса тәртип бозучылыклар булса, ул күренешләр дә инде безнең камерада язылып бара торган булалар. Бу веб камералар инде безнең дагы күренешләр безнең интернет читләре аша трансляция да алып барылалар. Монда инде һәрбер пользователь дип әйтергә кирәк, сайлаучы инде әгәр дә алар 3 мартка чаклы ЦИКның сайтында регистрациядән булган чиракта бу сайлаулардан трансляцияны карый алалар. Шунысы куанычлы, безнең инде бер генә сайлау участогында да тәртип бозу чираклар инде булса инде күңелсез күренешләр булмады. Сайлаулар бик матур рәвештә узалар һәм инде һәрбер сайлау участогында инде безнең шәй эчү өстәлләре оештырылган, музыкалар уйнап тора. Инде һәрбер сайлау участогында бәйрәм алып сайлаулар безнең бара. Безнең сайлаулар инде кичке сәгать 8-гә чаклы баралар. Шуңа күрә инде әле сайлауларга килергә өлгермәгән сайлаучыларны, райондашларны мен инде сайлауларга килүләрен сорар идем һәм инде сайлауларда актив катнашуларын теләр идем. Райондашларыбыз гражданлык бурычларын үтәр дип ышанабыз. Хәзер район үзәгендәге тавыш бирү участокларында эшләүче коллегаларыбызны тыңлыйк. 4 марта 2012 года главные выборы страны. Быелгы сайлаулар үзенчәлекле сайлауларны үтә күренмәле итү максатында ил күләмендә тавыш бирү участоклары веб камералар белән тәэмин ителде. Хәзерге вакытта күрсәтелүче кадрларда веб камера аша төшерелде. Һәр сайлау участогында 2 веб камера эшли. Аларның берсе урынына төшерергә киләнсә, икенчесе сайлау комиссиясының эшен күрсәтә. Бу минутларда без 1997 санлы Салихов сайлау участогында, әлеге участокта 1188 кеше тавыш бирергә тиеш һәм сәгать 2гә шуларның 807-се гражданлык бурычын үтәргә өлгерде инде. Район башлыгы Ришат Хәбипов җәмәгате Лилия белән беренчеләрдән булып үз гражданлык бурычын үтәде. Муслим халкы 4 мартта үтә торган Россия президенты сайлауларына зур җаваплылык белән килде. Biz 10 менә сайлау кампаниясын
үткәргә әзерлекте халык белән очрашкан вакытта бик матур теләкләр белдерде. Бигрәк өлкән буын кешеләре. Менә бу безнең тотрыклылык үзгәрмәсен иде дип, халык күбесе яхшылыкка омтыла. Һәм инде булган безнең менә күрсәткечләребезне, булган үзебезнең эшләребезне яңадан безгә яхшы якка үзгәртер өчен бүгенге тормышыбыз безгә бик кирәк. Аны инде бигрәк тә тиз арада яхшыртырга теләүчеләр бар, тиз арада үзгәртергә теләүчеләр бар. Ләкин кызганыч экономика әле дөнья сәясәтенә бик бәйләнгән кризис белән һәм башка төрле факторлары бардыр. Ләкин без бүген горурланабыз үзебезнең Татарстаныбыз белән, чөнки күреп торасыз һәрбер төбәгендә экономиканың, спорт буламы, культураныңмы, тел буенчамы, мәгариф системасы, сәламәтлек саклау системасы булмасын, алар бөтенсендә дә ышанычлы безнең үзебезнең күрсәткечләребез бар. Һәм алар өметле. Без быел әйтәләрбез бөтен сакланып калган мәктәпләргә капремонт программасына кирдек. Быел 5 мәктәптә шундый ремонт башкарылачак. Бөек Ватан сугышы ветераннарына фатирлар белән тәэмин итү, тол калган хатыннарга фатирлар бирү программасын без үтәп киләбез. Тузган торак программасы буенча тагын быелгы елны авыллардагы тузган торак йортларны сүтеп, без аларның кешеләрен күчерәчәкбез. Һәм инде иң кирәклесе безгә менә авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерә торган үзебезнең şirketlərimiz, investorlarımız быелгы елны да мотор иттереп эшләргә үзләренең фикерләре бар. Халык ышанып тора. Аллаһ Тәгалә мәсьәләсебез килә инде 2011 ел кебек уңышлы, уңдырышлы ел булсын иде дип. Җир, табигать, алар без бөтенесе бер-беребез белән бәйләнгән. Һәм инде кеше тырышканда bütün эшне дә авыл җирендә эшләп була. Шул күзлектән карап без яңадан гаилә фирмаларын торгызу буенча, район буенча программа кабул иттек. Быел инде без 50-гә якын гаилә фирмасын төзергә дип планлаштырабыз. Ул савым сыерларын тоту буенча, мөгезләр терлек үстерү буенча, сарык, дуңгыз, кош-корт үстерү буенча бу программаларга район үзенең ярдәмен күрсәтергә без планга алдык. 1000 блок бирү, ком, таш бирү, бушка һәм шул вакытта урман материалларында бирүне без хәлитүне үзебезнең үстебезгә алдык. Шул вакытта инде дәүләтебезнең дә ярдәме булачак. Менә шул эшләрне бергә без туплап эшләсәк, авылда фельдшерлык пунктын саклап калсак, дом культураны, мәктәпне, юлларны без әгәр авылларга китереп җиткерәләбез икән, авылның яшәеше тагын да үзгәрәчәк. Авыл яшәсә, ул шәһәргә дә, шәһәр халкына да җиңеллек булачак, чөнки кадрлар белән дә, азык-төлек белән дә шәһәрне тулыландырган авыл халкы, без менә чиста хуҗалык районы буларак бу эшләрдә инде күршеләрдән дә артта калмаска һәм бөтен булган яхшылыкларны үзебезнең җирлектә кулланырга тиешбез. Рәхмәт хөкүмәтебезгә, ул һәрдаим ярдәм итеп тора. Президент та менә күптән түгел генә районның сессиясе үтеп китте. Анда безнең хөкүмәт башлыгы Илдар Шавкатович катнашты. Безнең эшләгән эшебезгә зур бәя бирде. Һәм инде мин ышанам, бүгенге үткән сайлауларда нәтиҗәсе аның без көткәнчә булыр дип. Бүген әйтергә кирәк, 36 безнең сайлау участогы бар Мөслим районында. Аларның һәрберсендә дә без куеп чыктык. Сайлауларның процессын карар өчен веб-камералар, ул веб-камераларны бөтенсендә тикшереп карап чыктык. Алар бөтенсендә күренәләр. Монда инде безнең тагын килделәр юристлар. Алар һәрберсе карап торалар. Партиялардан да килләр бар. Һәм инде әйтергә кирәк, һәрбер участокта да иртән сәгать 8-дә актив рәвештә сайлаучылар килә башлады. Әле менә сәгать без инде 10-га карадык. Ташилга участогында практически 62% уже сайлаучылар килеп тавыш биргәннәр. Мин инде мөрәҗәгать итеп безнең халкыбызга әйтәсем килә, сайлауларда актив катнашырга иде. Авыл халкы инде гадәти хәл буенча сәгать 12-гә бергә сайлауларга килеп үзенең тавышын бирә торган иде. Без быел да бергәләп сынатмыйк, үзебезнең белән җитәкчелек итә торган, илебезне алга алып бара торган һәм һәр вакытта да ышанычлы иттереп башка илләр алдында дөнья күләм масштабта таныта торган президентыбызны безгә сайларга кирәк. Уңышлар сезгә, хөрмәтле мөселманнар. Сарык сайлау участогында тавыш бирү зур активлык белән бара, музыка яңгырый, бу исә сайлауларга бәйрәм төсе бирә. Мөслим икмәк пешерү комбинаты кызлары үзләре җитештергән продукция белән сәүдә итте һәм сайлаучыларны кайнар кыймак чәе белән сыйлады. Шул ук вакытта инде сайлаучыларга башка кызыксындыру бүләкләре дә әзерләнгән ди. Участок сайлау комиссиясе рәисе Ирек Сәлихҗанов.
1997 сайлау участогында бу минутларда 807 кеше сайлады. Бу безнең спискка караганда 68%. Һәм инде әле сайлаучылар күп килеп торалар, сайлап торалар. Беренче сайлаучыларга әлбәттә безнең кызыксындыру бүләкләре булды. Без аны һәр килгән сайлаучыга берип барабыз, тапшырып барабыз. Сайлауларда төрле партиялардан күзәтүчеләр, юристлар эшли диде һәм менә без бу минутларда ЛДПР партиясының күзәтүчесе белән сөйләшәбез. Мин 1997 сайлау участогының ЛДПРның күзәтүчесе булып катнашам. Сайлаулар вакытында сайлау законнары бозучылар күзәтелми һәм сайлаучылар бик актив рәвештә катнашалар. Сайлаучыларның кәефе күтәренкә һәркем гражданлык бурычын бүгенге сайлауларның әһәмиятен аңлап башкара дип ышанабыз. Мөслим телевидениесе өчен Римма Абзалова, Илдар Фатыйхов. 4 марта 2012 года главные выборы страны. Бу минутларда без 94-нче һөнәр училищесы бинасына урнашкан 1996 санлы яшьләр сайлау участогында әлеге участок сайлаучылар саны буенча районда иң зурлардан санала. Россия Федерациясы президентын сайлауларга биредә 1024 сайлаучы белән кирделәр. Шуларның 12се бүген беренче тапкыр үзләренең гражданлык бурычын үтәде. Сайлау участогында иртәдән үк җанлылык хөкем сүрде. Тирә-юньгә бәйрәм рухы биреп, урамда музыка яңгырый. Дуслык җәмәгать туклануы предприятиесе хезмәткәрләре хамыр ризыклары һәм тәм-том белән сәүдә итте. Шунда ук чәй өстәле дә әзерләнгән иде. Участокта тавыш бирү, гомумән сайлау барышын күзәтү өчен видеокамералар урнаштырылган. Шулай ук сәяси партиялардан күзәтүчеләр эшли. Башка сайлаулардан аермалы буларак, Россия юристлар ассоциациясе, Гомум Россия иҗтимагый оешмасыннан да күзәтүче бар. Район эчке эшләр бүлегеннән полиция хезмәткәрләре кизү тора. Участок сайлау комиссиясе рәисе Резида Буркова сүзләренә караганда, сайлаучылар бүгенге кампанияда да активлык күрсәтәләр. Bu saylağa kilim tanışlık için söyleyeyim deyip söyleyeyim. Kimini söylesen de barber Türkiye ilimizde tanışlık bulsun, eminlik bulsun, kotlavlı vaziyetler bulmasın. Min kildim şu illerde şu tanışlık, baylık iller bilen uzak edip yaşasak idik. Mina uzun 78 yaş, 100'e kadar yaşar idim. Mina şu durmuş varsa. Pensionerlarını naşar yaşaydılar. Birimiz de naşar yaşayımız Allah'a şükür. Mındı pensiyon alganımız yok. Mındı ilkin turmuşla yaşaganımız yok. Xudayım şu tınış turmuşlar bulup. Mına şu hazırki tınış turmuş bilen yaşayasak idik. Яшьләр участогында теркәлгән 21 сайлаучы башка участокларда сайлау өчен открепительное удостоверение алып киткән. Сайлау участогына килә алмаучы 10 кешене күчмә урыннар белән өйләренә, яшәү урыннарына барып сайлату оештырыла. На молодежном избирательном участке избиратели очень активно принимают участие. К 2 часам дня проголосовало 753 человека, что составляет 73%. Вне помещения проголосовало 17 человек. Наш участок работает до 8 часов вечера. Просим принять участие. Мөслим телевидениесе өчен яшьләр сайлау участогыннан Эльфинур Нуманова һәм Илдар Фатыйхов. 4 марта 2012 года главные выборы страны. 1995 санлы Вахитов сайлау участогында басып торабыз. Сайлау участогы иртәнге 8-дә ачылды. Сайлаулар барышы белән комиссия рәисе Гөлнар Шакирянова таныштыра. Безнең Мөслим лицей бинасында урнашкан 1995 Вахитов сайлау участогында 1071 сайлаучы теркәлгән. Иң беренче сайлаучылардан булып Сафарова София апа сайлады, 85 яшьлек өлкән кешебез. 3 сәгать 30 минутка безнең 750 сайлаучы үз тавышларын бирергә өлгерде. Бу 70% сайлаучылар дигән сүз. Шулай ук безнең бу вакытта үйләргә йөреп тә сайлау үткәрелә. Участок сайлау комиссиясе членнары үйләргә йөреп сайлау үткәрәләр. Барлык райондашларны да сайлау участокларында көтеп калабыз. Без сәгать 8-гә кадәр эшлибез. Тавыш бирергә безнең актив хәбәрчебез Флюр апа Дәүләтшинада килгән. Хәзер сүзне аңа бирәбез. Аллаһы Тәгалә илләребезгә тынычлык бирсен.
балаларыбызга мехрибанлык берсин, кишилерге акыл берсин, тәүфик берсин, исән-сау яшәргә язсын, пенсияләребез бетмәсен, я Рабби бер Ходаем, амин. Комиссия членнарына уңышлар телим. Монда эшләгән барлык кешеләргә Аллаһ Тәгалә сәламәтлек берсин, сихәтлек берсин. Сайлау участогында тавыш бирү дәвам итә. Бу минутларда безнең сайлаучыларыбыз аеруча активлашты. Мөслим телевидениесе өчен Нурия Низамова. 4 марта 2012 года главные выборы страны. Biz bu minutlarda 1992 sonli Bog'cha saylov uchastogida turamiz. Әлеге Bog'cha saylov uchastogы Bog'cha, Pushkin, Vahidov һәм кооператив форумнарын берләштерә. Тавыш бирергә тиешле 864 сайлаучының бу минутка 648 инде үзләренең тавышларын биреп өлгергәннәр. Һәм әйтергә кирәк, Башкортстан Республикасы, Алабуга, Казан һәм Чаллы шәһәрләреннән барлыгы 6 кеше открепительный таныклыклар алып кайтып, әлеге сайлау участогында үзләренең тавышларын бирделәр. Сайлау участогында видео күзәтү урнаштырылган һәм инде КПРФ, ЛДПР, Бердәм Россия һәм Справедливая Россия партияларыннан күзәтүчеләр утыра. Сайлау бик актив бара, сайлау дәвам итә. Барыгызны да сайлауларга чакырып калабыз. Мөслим телевидениесе өчен Лилия Шәймиева һәм Артур Сөләйманов. 4 марта 2012 года главные выборы страны. 1993 кооператив сайлау участогында 870 сайлаучы исәпләнә. Шуларның 12се сайлауларда беренче тапкыр катнашучы яшь сайлаучылар. Иртәнге сәгать 8-дә сайлау участогы ачылгач, беренчеләрдән булып Красноармейский урамында яшәүче ветеран укытучы Чәчкә апа Фазлыева сайлады. Сайлау турында тулырак итеп участок сайлау комиссиясе секретаре Ләйсән Миннәхмәтова сөйли. 1993 кооператив сайлау участогын әйткәнебезчә, иртәнге сәгать 8-дә сайлаучыларны кайнар кыймаклар, кайнар чәйләр белән каршы алдык. Безнең участокта әле 12 яшь сайлаучы да бар списокта. Аларга кичкенә генә булса да бүләкләребезне тапшырдык. Шулай ук беренче килгән өлкән сайлаучыларыбызга бүләкләр тапшырдык. Участокта шулай ук картлар йортыннан да сайлаучыларыбыз бар. Алар 48 кеше күчмә тапма белән чыгып сайлатып кайттылар. Һәм алардан тыш өйдә ятучы авыру яки картайган кешеләребез бар. Аларга да күчмә яшьләр белән чыгып сайлатып кайтабыз. Хәзерге сәгатьтә 870 сайлаучының 561 инде сайлады. 4 марта 2012 года главные выборы страны. Вакыт 14 сәгать 18 минутны күрсәтә. Безнең иҗат төркеме 1994 сонда Банк сайлау участогында. Әлеге сайлау участогы район мәдәният йортында урнашкан. Әлеге сайлау участогы барлыгы 9 урамны берләштерә һәм әлеге участокта барлыгы 1000 сайлаучы тавыш бирергә тиеш. 1000 сайлаучыдан тыш барлыгы 12 кеше открепительный таныклыклар алган. Бу минутка инде 665 сайлаучы үз тавышларын биреп өлгергәннәр. Әлеге сайлау участогында видео күзәтү оештырылган. Шулай ук партиялардан ЛДПР, Справедливая Россия, КПРФ һәм Бердәм Россия партияларыннан күзәтүчеләр утыра. Халык актив йөри, сайлаулар дәвам итә. 4 марта 2012 года главные выборы страны. Бүгенгә шулар Мөслим телевидениесе үз эшен төгәлли. Мин Рима Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Сегодня, 4 марта 2012 года, выборы президента Российской Федерации. Избирательные участки работают с 8 до 20 часов по местному времени. Участие в выборах – право каждого гражданина России. 4 марта 2012 года – главные выборы страны.